الله أكبر الله أكبر الله أكبر إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد Һичшиксез барча мактау, хәмд вә сана галәмнәрнең Раббысы, хуҗасы, идарәчесе Аллаһ Раббыбызга гына тиешле. Кемгә Аллаһ Субханаһу ва Тааля хәерлесен теләсә, аңа һичкем зыян китерә алмас. Кемгә Аллаһ Тааляның ачуы һәм газабы ингсә, аңа беркем һәм бер нәрсә ярдәмче була алмас. Шәһадәт китерәм Аллаһтан башка гыйбадәткә лаеклы хак илаһ юк һәм Мухаммад Абдуллаһ улы аның соңгы илчесе һәм пәйгамбәре. Аллаһның рәхмәте белән җәмәгать без сезнең белән тагы бер җомга көненә килдек. Җомга көне ул башка көннәр кебек түгел, ул алардан аерылып тора. Пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи ва салламның хадисләрендә күп хадисләр килә шушы көннең өстенлеге турында. Аларның берсен Абу Хурайра радиллаһу анһу китерә. Аллаһның илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте ди: "Хайру яумин талаат фиһи аш-шамсу яумул җумъати." Кояш чыккан иң хәерле көн ул җомга көне дип әйтә. Икенче хадистә Абу Лубаба ибн Абдул-Мунзир исемле сахаба радиллаһу анһу әйтә, Аллаһның илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям безгә әйтте: "Инна яумал җумъати саййидул айями ва аъзамуха индаллаһи ва хува аъзаму индаллаһи мин яумил адха ва яумил фитри." Җомга көне ул башка көннәрнең хуҗасы ди. Һәм ул Аллаһ Тааля каршында иң улугы, иң бөеге, һәм ул Аллаһ каршында Корбан бәйрәменә һәм Ураза бәйрәме көннәренә караганда да өстенрәк һәм улуграк дип әйтә. Шушы көн белән бәйле кайбер фазиләтләр һәм өстенлекләр бар. Аларның берсе Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Ма мин муслимин ямуту яумал җумъати ау лейлатал җумъати илля вақаһу Аллаһу фитнатал қабри." Кайсы гына мөселман шушы җомга көнендә вафат булмасын, Аллаһ Тааля аны кабер фитнәсеннән, кабер газабыннан саклар дип әйтә. Шулай ук шушы җомга көне белән бәйле хадис Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Фиһи саатун ла ювафиқуха абдун муслимун ва хува қаимун юсалли ясъалуллаһа Тааля шайъан илля аътаһу ияһу." Ул көнне бар бер вакыт, бар бер мизгел шушы вакытта мөселман кыл басып намазда турып Аллаһ Таалядан нәрсәдер сораса, Аллаһ Тааля аңа шушы сораганын бирер дип әйтә. Бу сахих хадис Бухари һәм Муслим җыентыгында китерелә. Шулай ук шушы җомга көнендә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтеп куйды: "Ман қара'a суратал кахфи фи яумил җумъати ада'a лаху минан нури ма байнал җумъатайн." Кем шушы җомга көнендә укыса Әл-Кахф, Тау тишеге сүрәсен, ул аңа ике җомга арасында нур булып балкып торыр дип әйтә.
Һәм гомумән әйткәндә җәмәгать җомга көне белән бәйле хәдисләр Пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең сүзләре алар шактый килә. Алар һәммәсе дә безгә менә шушы көн гади көн түгел. Бу көнгә гади көнгә караган кебек карау тиешле түгел, аны зурлау, аны хөрмәт итү кирәклеген белдерә. Хәтта шушы көнне зурлап Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм җомгага баручыларга гысүлләнеп килергә, матур киемнәрне киеп, хушбуйлар сөртеп килүне сөннәт гамәлдән кылды. Һәм шушы көнне төрле изгелекләр эшләү хәерле, Коръән уку, дуга кылу, Пәйгамбәребезгә саллаллаһу алейхи ва сәлләм салават әйтү, ләкин аларның һәммәсеннән дә иң әһәмиятлесе ул җомга намазына килү. Allah subhanahu wa ta'ala bizga ayta: "Ya ayyuhallazina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila zikrillahi wa dharul bay'." Ey iman kitirganlar! Әгәр дә җомга көнне намазга чакырлар икән, ашыгыгыз, Аллаһны искә алуга һәм сәүдәләрегезне калдырыгыз. Бу сезнең өчен хәерлерәк ди. Һәм әлеге аятка таянып, һәм Пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең хәдисләренә дә таянып, галимнәр нәрсә дип әйтә? Шушы көнне җомга намазына катнашу фард айн, һәрбер мөселманга фарыз, мәҗбүри булган гамәл. Кайсы мөселманнарга? Сәламәт, үз акылында бәлиглек яшенә җиткән, сәфәрдә түгел булган ир кешеләргә дип килә. Үз акылында сәламәт, сәфәрдә түгел һәм бәлиглек яшенә җиткән ир кеше җомга намазында катнашырга мәҗбүри. Каждый верующий мужчина, будучи в своем уме, не находящимся в пути, достигший половой зрелости, он обязан прийти в день пятницы в мечеть на салятуль джум'a, на пятничную молитву. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм җомга намазына килмәүчеләрне кисәтеп үз хәдисендә әйтә: "Ла янтахиянна aqwamun an wad'ihim al-jum'ata aw la yakhtimanna Allahu ala qulubihim thumma la yakununna min al-ghafilin." Әгәр дә кешеләр җомга намазларын калдырудан туктамасалар, Аллаһ субханаһу ва тааля аларның калпләрен мөһерләр, печать сугыр ди. Һәм печать сугылса, алар гафилләргә әйләнерләр дип әйтә. Если люди не перестанут оставлять пятничную молитву, Всевышний запечатает их сердца, и они окажутся среди беспечных, говорит пророк саллаллаху алейхи ва сәлләм. Шуннан без аңлыйбыз, җәмәгать, бу намаз, җомга намазы гади намаз түгел, ул бик әһәмиятле һәм фазилатлы намаз. Һәм шушы намазның бар үз тәртибе, үз шартлары, һәм бар аның үз әдәпләре дә. Һәм менә шушы кайбер әдәпләрне ассызыклап үтәсе килә. Чөнки еш кына җомгадан җомгага килгәндә күрәбез бу әдәпләрнең бозылуын. Шуңа да бу безгә тиешле мәгълүмат. И у этого дня, у пятницы, особенно у молитвы пятничной, есть свои условия, свой порядок и есть свой этикет, который обязательно должен соблюдаться. Об этом мы упомянем некоторые моменты. Иң элек җәмәгать, җомга көнне Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм безгә кушты иртәрәк килергә. Иртәрәк килергә тырышырга. Һәм сахих хәдистә, Бухари һәм Муслим җыентыгында килгән Абу Хурайра радиллаһу анһу тапшыра, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте: "Ман игтасала яумал җум'ати гуслал җанабати thumma раха факаннама qarraba badanahu."
ومن راح في الساعة الثانية فكأنما قرب بقرة. Kim jumğa günü kilgəş junub xəlindən gusül alğan kibik gusül qıyınsa, yani tulusınca bütün tənin yuvub, məşidkə taba birinçilərdən bulub yönəlsə, ol düyəni qurbanğa kitirgən kibik savab alır deyim. İkinçirək bulub kilüşilər alar sıyır qurbanğa şalğan savabqa erişirlər. وَمَنْ رَاحَ فِي السَّاعَةِ الثَّالِثَةِ فَكَأَنَّمَا قَرَّبَ كَبْشًا. Endi kim üçüncü vaqtda kilsə, ol sarıq kitirgən kibik qurbanğa. وَمَنْ رَاحَ فِي السَّاعَةِ الرَّابِعَةِ فَكَأَنَّمَا قَرَّبَ دَجَّاجًا. Kim soňrak kilsə tağı da ol bir tavuq qurbanğa kitirgən kibik. وَمَنْ رَاحَ فِي السَّاعَةِ الْخَامِسَةِ فَكَأَنَّمَا قَرَّبَ بَيْضَةً. Kim beşinci soňgulardan bulup kilsə, ol bir yumurqa qurbanğa kitirgən kibik savab alır deyim. فَإِذَا خَرَجَ الْإِمَامُ حَضَرَتِ الْمَلَائِكَةُ يَسْتَمِعُونَ الذِّكْرِ. Indi imam şığıb basqaş, fəriştələr oturub xutbə tыңlarlar deyib aytdı. Nindi fəriştələr turunda söz barğanı ikinci hadisdə Peyğəmbərimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizə anlata. إذا كان يوم الجمعة كان على كل باب من أبواب المسجد ملائكة. Cumğa günü jitkəş, məşidnin işigi qarşında basırlar fəriştələrdi. Nişlə basıb duralar alarında? Yektubunəl əvvələ fəl-əvvəl alar yazıb baralar, kiluşilərini birinçisin, həm birinçisin deyib aydı. Xamanları فَإِذَا جَلَسَ الْإِمَامُ طَوُّ الصُّحُفَ وَجَاءُوا يَسْتَمِعُونَ الذِّكْرِ. Indi imam minib minbarğa oturğaş, нәрсә эшләрләр ди? Ябаларда шушы китапларны утырып хутбә тыңлыйлар дип әйтә. Димәк, шушы исемлеккә эләгүчеләр кемнәр? Имам минбарга чыкканчы килүчеләр мәчеткә. Әгәр дә кеше имам минбарга менгәннән соң гына килеп керә икән, бу исемлеккә керми җәмәгать. Бу савапка ирешми, бу фазилатны югалта. Бу еш күренеш. Кайбер кеше намазга дип кенә килә. Кайчан аланда, әле ярты сәгать хутба бар, әле аннары килеп җитәм намазга. Кайберләре күрергә була, ишек алдында мәчетнең басып сөйләшеп торалар, хутбаны биткәнен көтеп, аннан соң гына мәчеткә керәләр намазга. Бу җәмәгать тулысынча Пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи ва салламның әмеренә, сөннәтенә каршы килә торган гамәл. Первое важное действие в день Джумаа — приходить пораньше. Крайний срок — это до того, как имам не встал на минбар. Ведь если имам поднялся на минбар, уже ангелы, которые записывают людей, пришедших в мечеть, они закрывают эти списки и садятся слушать хутбу. И человек уже теряет это достоинство. Поэтому, несомненно, ошибаются и нарушают повеление пророка, саллаллаху алейхи вассалям, те люди, которые преднамеренно оставляют хутбу, даже приходят лишь к намазу. Или ждут где-то на территории или в другом месте, пока хутба закончится, чтобы зайти только на намаз. Это противоречит повелению пророка, саллаллаху алейхи вассалям. Икенче гамәл җәмәгать бик әһәмиятле. Җомга намазына килгәч, намаз залына кергәч, алда урын күрдем дип кешеләрне айыра, аларның җилкәләрен өстеннән атлап алга таба бару. Бер вакыт Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям хутба сөйләгәндә, бу хадисне китерә Абдулла ибн Буср радиллаһу анху әйтә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям хутба сөйләгән вакытта бер кеше килеп керә мәчеткә, һәм нишли? Кешеләрнең җилкәләре өстеннән аларны айыра бара алга таба, урын эзләп үзенә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям хутба сөйли, аны күрә, хутбасын туктатып нәрсә ди әйтә? Иҗлис фақад азайт. Утыр. Син ди зулым кылдың, начарлык эшләдең дип әйтә. Утыр, син начарлык эшләдең ди. Бу хадисне имам Абу Дауд китерә. Нәрсә дигән сүз бу җәмәгать?
Димәк, мәчет намаз залына кердең икән. Әгәр дә урын юк, кешеләр тыгыз утыралар, аларны айырып алга таба бару ярамый. Второй важный момент, на который необходимо обратить внимание. Если ты зашел в молитвенный зал и видишь, что люди уже сидят, и места между ними нету, запрещается, расталкивая их, перешагивая через них, идти вперед, даже если ты там увидел место. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, во время одной из его хутб такое произошло. И он человека, который таким образом поступал, прервав свою хутбу, сказал: «Сядь, ведь ты людям навредил». И это частое явление, которое мы видим. Шуңа да шул ук вакытта җәмәгать ул кеше безнең алдыбыздан йөрмәсен өчен нишләргә кирәк? Әгәр дә күрәбез икән каршыбызда буш урын, шунда барып утырырга кирәк. Нигә безнең каршыбызда буш урын була торып, без артта утырабыз? Без алгарак килергә кирәк. И поэтому, если мы пришли в мечеть и перед нами пустое место, нам нужно его занимать, чтобы тот, который за нами пришел, уже заполнял постепенно вот эти пустые места. И тогда никто не будет друг друга мешать и перешагивать через друг друга. Бусы булды ике җәмәгать. Өченчесе, бусы тагы да куркынычрак. Намаз укыган кеше алдыннан йөрү. Бу җомга намазына гына калмый, гомумән Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям әйтә: «Лау я'ламул марру байна ядайил мусалли маза алейхи, лакана ан яқифа 40 хайран лаху мин ан ямурра байна ядайхи». Әгәр дә намаз укучы кеше каршыннан узучы аңа нинди гөнаһ булуын белсә, аңа 40 нәрсә? 40 көнме, 40 аймы, 40 елмы икәнлеген хәтерләми, хадисне китерүче сахаба басып торуы, көтүп торуы хәерлерәк дип әйтә аның өчен. Шуңа күрә дә инде бу еш кына күрергә мөмкин яңа мәчеткә килүчеләр арасында. Алар белмиләр кайбер тәртипләрне. Намаз укучы алдына үтеп киткәндә намаз укучы кулын суза. Ни өчен? Аның алдыннан узмасын өчен. Чөнки узучы кешегә гөнаһысы була. Еще одна распространенная, дорогие братья, есть ошибка. Это проходить перед человеком, который читает намаз. Это сейчас не о джамаат намазе. В джамаат намазе это допускается. Если имам встал, все за ним встали, между рядами ходить не запрещено. Но тут касается намаза, который читает индивидуально каждый, сунна намаз. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, пресек это. Он предупредил: стоять 40 дней, месяцев или лет даже, лучше для человека ждать, пока человек дочитает намаз, и потом пройти, чем переходить перед ним. И что же это за расстояние? Это расстояние от места, где он стоит, до того места, куда касается его голова во время саджда. Вот это называется расстояние перед читающим намаз. Ни в коем случае нельзя это расстояние пресекать. Булды 3 җәмәгать. Кабатлап чыксак, беренчесе җомга көнне иртә килергә, икенчесе кешеләр өстеннән йөрмәскә, өченчесе кешеләр намаз укучы каршыннан узмаска. Һәм соңгысы, дүртенчесе җомга хутбәсе вакытында сөйләшү, нәрсәдер уйнап утыру, паласны сыпырып утыру, чүп җыеп утыру, һәммәсе дә катгый рәвештә тыела. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям әйтә: "Ман тавадда'a фа ахсана al-wudu'a, thumma ата al-jum'ata fastama'a wa ansata, ghufira lahu ma bayna al-jum'ati ila al-jum'ati wa ziyadati 3 ayyam." Кем җомга көнне гысл алып, тәһарәтләнеп тиешле рәвештә килеп җомга хутбәсен тыңлап утырса, сөйләшмичә, аңа 2 җомга арасында булган гөнаһлары гафу ителә һәм тагын 3 көн өстәлә ди. Ва ман массал хаса фaqad laqa. Кем таш белән уйнап утырды, ул ди югалтты шушы әҗерне дип әйтә. Нинди таш турында сүз бара, без беләбез, элек кәләмнәр, каверлар юк иде, вак таш җәяләре шибенка мәчет эченә, һәм кайбер кеше шушы ташны кулы белән селкетеп утырга мөмкин. Шулай уйнап утыра икән ди кеше, югалта шушы әҗер савабны. 4.
Мы упомянули 3 этикета. Первое – прийти пораньше. Второе – не ходить между между сидящими и не пересекать, когда читает намаз человек. И четвертое – и особое внимание хочу обратить на братьев, которые к нам приехали. Разговоры, любые забавы, сидение в телефоне – все это категорически запрещается во время пятничной молитвы. Даже играться с ковром, расчесывать его – это уже человек теряет награду. Какую награду? Прощение грехов между 2 пятницами. И плюс еще 3 дня. То есть прощение грехов за 10 дней. Что нужно для этого? Прийти и спокойно сидеть 30 минут. Субханаллах, какой же это награда, подарок от Всевышнего Аллаха, субхану ва тааля. 10 дней человек совершал грехи, чтобы очиститься, прийти 30 минут, не разговаривая, не доставая свой телефон из кармана, слушать, даже если ты ничего не понимаешь. Даже человеку, который не понимает хутбу, он обязан молча сидеть. Это единогласное мнение всех ученых. Обязательно должны сидеть. Поэтому еще раз обращаю внимание, братья, которые приехали из Узбекистана, из Таджикистана, из Киргизии, другие. Почему именно им? Потому что чаще всего, к сожалению, замечается с их стороны это недопущение, это упущение. И даже если человек не понимает пятничную проповедь. Вот здесь, братья, хотелось бы сделать отдельный акцент. Есть люди, которые уже 10 лет, возможно, ходят в мечеть и говорят: я ничего не понимаю на хутбе, там все на татарском. То есть он винит имама, который говорит на татарском языке хутбу, в его непонимании. Но тут есть другая сторона. Почему этот человек не обратит внимания на себя? Ведь ходя 10 лет в мечеть, живя в Татарстане, он мог бы уже научиться татарскому языку с целью понимать, что говорит имам в мечети на джума. Ладно, если не татарский язык, то на джума вы можете заметить, что около 40-50% звучат тексты на арабском языке. Аяты Корана, хадисы пророка, саллаллаху алейхи вассалям. Изучи тогда арабский язык, если не хочешь татарский изучать, чтобы понимать хутбу и понимать те слова, которые стараются довести до тебя имам с минбаром. То есть непонимание языка, незнание языка, это ни в коем случае не является оправданием. Это ни в коем случае не является оправданием. Желающий человек, он научится, желающий человек выучит. За это время ведь все возможности есть. Шуның белән җәмәгать, шушы җомга көне әһәмияте аны аңларга кирәк. Шушы хутбаны хөрмәт итәргә кирәк. Аңлыйсыңмы син, аңламыйсыңмы, барыбер аны тыңларга тиешле мөселман кеше. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله